Ашның ашуы яман диләр. Безнең эшмәкәр Гөлиягә кагыла бу. Вакытында тамагын ялгамаса, бернинди бизнес планнар да хәл итәрлек түгел үзе белән. Ярый әле бу бәләләрдән юлып калырга дуслары бар. Борынны ярып кергән тәмле ис бүген аларны ресторанга алып керде. Көн яңалыкларын сөйләшә-сөйләшә, тамак туярлык берәр нәрсә әмәлләргә исәпләре. Беләсең, Мөсия, сәфәрдә күп йөргәч, миңа бик күп төрле ризыктан авыз итәргә туры килә. Һәр кайда ризыкның үз исеме, үз тәме бар. Удмуртиядә нянь, Кытайда момо. Бер ипинең генә дә күп матамасын санарга була. Момоны яратасың инде син. Анысын беләм. Әйдә бүген үзебезнең эш пишмаклардан авыз итик әле Гөлия. Кичә Эльвира янында булып кайттым. Бу арада бит шәһәрдә бик күп бәйгеләр булды. Эльвира шунда суперәни бәйгесендә катнашты. Әлли тәрбу мәдрәсәгә китәрбу тышып сабак укыгач алим булып китәрбу Йокла улам йом күзең йом күзең йолдызым Йокла улам йом күзең йом күзең йолдызым Киштән якын калада ялап үтә көндезең Кызлар, әйдәгез әле шыршы бизәргә менәм дә йолдыз ясап карыйк әле. Күрше садикка кергәнем, шундый матур шыршыга элеп куйганнар, нә төсле шаблоннар. Сез инде үзегезнең фантазиягызга карап, кем ничек ала, ничек бизи ала, шулай бизәгез. Нә чәчәкләр, түгәрәкләр, төрле төстә, нә прищепкалар. Сез үзегезнең шаблоннарыгызны шуңа беркетеп, шыршыга куябыз. Эльвира, син шын күңелемнән суперәни бәйгесендә җиңүең белән котлыйм. Рәхмәт, Илсия, әйдә утырабыз. Хәзер кая җыенасың инде? Парижга җыенам, Илсия, гаиләбез белән яз көннәрендә барыбыз дип уйлыйм инде. Шәп, булдырдың син. Эльвира, менә Англиядә 16 бала тапкан бер ханым бар икән. Беренчесен 14 яшендә тудырган. Менә аны суперәни дип әйтсәң дә була. Ә менә сиңа нинди уңышларың өчен бирделәр бу исемне? Илсия, син беләсең бит, мин балалар бакчасында эшлим. Үземнең 2 балам бар, 2 улым үсеп килә. Балалар бакчасында нәниләр безгә кайбер вакытта ялгышып әни дип дәшәләр. Безнең тәрбияче булышчысына, ярдәмчесенә алар иногда әби дип тә әйтә алалар. Менә шулай итеп, минем эштә дә балалар, 19 бәләкәй кечкенә балаларым бар, өйдә дә балалар. Кайчан минем эшем бетә дә, кайчан шәхси тормышым башланган үзем дә белмим. Конкурска килгәндә, конкурс башында 34 кеше катнашырга теләк белдерде. Инде финалга 10 кеше генә сәхнәгә чыкты, үз алды. Бу финалга узар өчен сез нинди сыйфатларга ия булырга тиеш идегез? Бу бәйгедә 18 яшькә кадәрле булган балалары булган һәр әни катнаша ала иде. Мин анда кызыклы музыка алдым. Ул шундый хәрәкәтчән, үземне менә убырлы карчык ролендә кызыклы итеп күрсәттем. Әйдә, Илсия, утыр, видеоны карап китик. Күрсәт әле. Бу видеоны төшергәндә мин инде күбрәк балалар бакчасында төшердем. Чөнки безнең балалар бакчасында сәламәтлеккә зур әһәмият бирелә. Бездә лечебный сәламәтләндерү физкультурасы, массажлар, төрле аппаратуралар, коры бассейннар бар. Балаларның сәламәтлеге әти-әниләр кулында икәнлеген җиткерергә тырыштым мин. Эльвира, менә видеоларыңны карап утырдык. Сиңа инде алга таба да уңышлар, шәһәр күләмендә генә түгел, республика күләмендә дә җиңүләр юлларга язсын сиңа. Рәхмәт, Илсия. Үзем сәламәт булсам, балалар сәламәт булса, барсы да булыр. Әйтеп киттем бит инде, сәламәтлек ул безнең бакчада беренче урында тора. Хәтта безнең икенче балалар поликлиникасыннан Фирая Фанисовна килеп, балаларны атна саен килеп карап та китә. Сез инде аның күзәтү астында? Без Фирая Фанисовна күзәтү астында. Фирая Фанисовнаны мин дә беләм бит.
Biz Шулаймы? шифаханәгә балалар белән аның янына йөрибез. Üstlerinde ak halatı, kullarında sabıy bala, kirfiklerin çok kütere. Soңғы ümit ышанышта, кіші ғүмре қорқынышта, көпме көзлер сізге тікәлі. Йоқламыша өткен түннер үшін, өтті барда яқшы деген үшін. Яшау үшін үміт берген үшін. Ак көңлеңе ак бәхетлер, ак тіләклер генә яусын газиз кешем гомер өчен. Шифалы куллары белән дәвалаучы табибларга һәр вакыт юлыбыз төшеп тора. Икенче балалар шифаханәсендә эшләүче Фирая Әхмәдуллинага аерым тукталасым килә. Ул минем балаларның участок табибы. 98 елдан бирле биредә хезмәт куя. Ачык йөзле, тәмле телле Фирая Фәнис кызы төпле киңәшләре белән авыруларга һәр вакыт ярдәмчел. Бала организмына файдалырак булары йормалар, геркулес, соло буткалары, ит, майлы булмаган, балык һәм йомыркалар. Үзе дә ике кыз әнисе, тәҗрибәле табиб, бүгенге көндә өстәмә рәвештә беренче бүлек мөдире вазифаларын да башкара. Мактау кагазлары һәм дипломнарга ия. Мен менә улым Азамат белән сезгә прививка ясатырга микән, юк микән дип киңәшләшергә килгән идем. Ярый, әйдәгез. Ничек хәлләрегез сезнең? Ярыйсы. Әйдәгез карыйбыз сезне. Ширләмәдегезме бу араларда? Юк, ширләмәдек. Олай ошаулар, жоклыйсыз әйбәт кенәме? Әйбәт йоклыйбыз, прогулкаларга чыгабыз. Ярый, хәлегез олай әйбәт. Буш вакытларында балалары белән чаңгыда тимер аякта шуарга ярата. Ярдәмчел, күңелен биреп эшләүче ак халатлы табиб турында фикерләремне шәһәребезнең сәламәтлек саклау идарәсенә дә җиткерәсем килде. Biz инде балаларым белән бик күп еллар икенче шифаханәдә эшләүче балалар табибәсе Фирая Фәнисовнага йөрибез. Шул кадәр эшен яратып башкара торган ханым, менә аның турында бәяләмә бирергә килдем. Шул кадәр менә мактау сүзләре җиткерәсем килә аңа. Узган елны балам әзрәк авырып киткән иде. Шул кадәр ул аңа дөрес диагнозлар куеп, безгә дөрес юнәлеш, дөрес дәвалау процедуралары бирде. Без аңа бик рәхмәтле. Бик зур рәхмәт яхшы бәяләгез өчен. Безнең балалар табиблары күп эшләсәләр дә, мондый бәяләр бирүчеләр бик аз. Вакыты туры килгән. Безнең бу араларда 10 ноябрьдән башлап 10 декабрь айларында минем яраткан балалар табибы исемле конкурс игълан ителгән иде. Бу конкурс ярдәмендә табиблар үзенә безнең Яр Чаллы шәһәре балалары, ата-аналары исеменнән яхшы бәяләрен ишетеп, тагын да горурланып, яхшылауларына ышанып калабыз. Һәм тагын да бу конкурс ярдәмендә табиб һөнәре ата-аналар арасында тагын да популярлашыр дип ышанып калам. Безнең шәһәребездә 6 балалар шифаханәсе эшли. Гомумән безнең балалар шифаханәсендә 75 балалар табибы хезмәт итәләр. Алар үз хезмәтләрен бик яратып башкаралар. Бүгенге көндә шәһәребез 65% табиблар белән генә балалар шифаханәсен канәгатьләндерә ала. Безнең шәһәребездә күп еллар хезмәт куючы табиблар бар. Сез әйткән Фирая Фәнисовна да шундыйларның берсе. Әйдәгез, мин сезгә сайтны күрсәтим әле. Бу конкурс 2011 елда Казан шәһәрендә үткән иде, 2012 елда Әлмәт, Санкт-Петербург һәм Яр Чаллы шәһәрендә үтә. Бу сайтка кирип, Яр Чаллы шәһәрен сайлап, сез үзегез яраткан балалар табибына үзегезнең билгегезне куя аласыз. Табиблар исемлеген ачып, Фирая Фәнисовнаны сайлап, үзегезнең билгегезне калдыра аласыз. Менә бит Фирая Фәнисовна булай да беренче урында бара икән. Безгә килеп, сез яхшы фикерләрегезне калдырган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бүген әле Рәзинә апа белән күрешеп алырбыз дигән идем. Монда чакырдым. Тәмле эшпишмәкләр янына аның шигырьләре бәлзәм кебек киреп утырачак. Аңа 1-2 шигырьгә заказ бирәсем бар. Бизнесмен дустымның туган көне җитә. Безгә күңел сандыгын дип исемләнгән китабын бүләк иткән иде бит әле. Менә тагын бу арада яңа китабын бастырырга җыена икән. Әнә бит үзе дә килә. Рәзинә апа, исәнмесез? Кызларыгыз әйдә. Исәнмесез кызлар. Рәзинә апа, сезнең шигырьләрегезгә язылган җырларны без инде ишетеп торабыз. Әле менә күптән түгел генә Венера апа Ганиева да шундыйларның берсен башкарды. Бик тирән эштәлекле, бик матур җыр килеп чыккан. Әйе кызлар, Венера Ганиева җырлый торган Инҗе туй җырының көе дә минеке әле.
Әле сезнең белән шатлыгымны уртаклашырга килдем. 4нче китабымны басмага әзерләп бетердем. Күңелем дугалары дип аталачак ул китап. Беренче китабымны күргәнегез бар идеме сезнең кызлар? Менә Моң чишмәсе дигән минем беренче китабым. 2007 елда хәйрия елында чыгарып, бөтен авылдашларыма бүләк иткән идем бу китабымны. Менә икенчесе Күңел сандыгы дигән китап. Монысы бездә бар. Өченчесе Йөз бүләккә йөз теләк. Монда күбесе котлаулар. Менә быел тагы Собыр итәм дигән җырлар дискасын чыгардым. Собыр итәм дип тикмәгә генә аталмый. Монда Резида Шәрәфиева башкаруында Собыр итәм дигән җырның исеме белән атадым мин моны. Тамашачылар бик яратып тыңладылар аны. Кызлар, сезнең белән бер очрашкач инде, сезнең белән киңәшләшеп талым дигәнем. Менә бу чыгачак китабымның тышлыгын 2 вариантта ясадылар. Кайсы уңышлырак булыр микән? Миңа менә бусы шу. Миңа да менә бу яшел төсләр шу. Яңа китапка керәсе бер үлмәс гомер дигән бер шигырем менә укып китим әле сезгә. Кышлар гомеренә тиңдер безнең гомер, парлы аккышларга тиңдер без. Сандугачлар моңын тыңлый, килеп җиткән җиргә алтын көз. Чәчәк гомеренә тиңдер безнең гомер, чәчәк таҗларына тиңдер без. Язгы чәчәкләрнең гүзәллеген гомер буе саклый яшь күңел. Кояш гомеренә тиңдер безнең гомер, якты йолдызларга тиңдер без. Мәңгелекнең сүнмәс нуры булып, күңелләрдә калыр бу гомер. Хатын-кыз ул тәмлешкә дигән шигырем бар. Менә монда тәмле әйберләр белән шәйләр ишеп утырганда, бу бик урынлы булыр бу шигырь. Хатын-кыз ул эш пишмак күк, матур, күркәм, бик тәмле. Эш пишмак күк мойлап кына, яшәгез безне, яме? Тик сөюләр бу дөньяда булмасын эш пишмаклы. Бер пишмагы җимерелеп, агып бетмәсен мая. Хатын-кыз ул бәлеш кебек, пешә, уңа, суына. Ашыккан ашка пешәди, көтегез сабыр гына. Тик авызлар салынмасын, көн сайын бәлеш кебек. Ага күрмәсен шулпасы, куйыгыз аны үбеп. Хатын-кыз ул камыр кебек, кабара, тула, шиңә. Камыр кебек уңмаганын кайсы иратлар сөя. Тик аны бердә ярамый, камыр кебек изәргә. Шүпрәсен бит сез саласыз, туры килер түзәргә. Хатын-кызлар менә шулай, тәмле ашамлык кебек. Хатын-кызсыз буйдак тормыш, үтә ашка тилмереп. Хатын-кызлы йортта гына табадамай, шыш итә. Шул рәхәттән йөз чиергән иратларга хуш китә. Хатын-кыз ул менә шулай, тәмнүшкә кебек тәмле. Хатын-кызлар булса гына гаиләдә тормыш ямле. Кыстыбый пешергән чакта, кыстырмый тор телеңне. Балда, майда йөзәрсез сез, тыңласагыз сүземне. Үзем язган көйләр, сүзләрнең җыр булып дөньяга таралуына бик сөенәм. Аны танылган артистлар җырлавы тагы да сөендерә. Резида Шәрәфиеваның Собыр итәм дигән җыры гынадан итә. Аңа мен көнгә ничә рәхмәт иштемдер ул җырга. Шалтыраталар да, Резина ханым, сез бит аны минем турда язгансыз диләр. Халык күңелен укый алгач, ул җырым килеп чыккан дип уйлыйм инде мин. Үземнең авылдашларга зур бүләк ясадым бит әле мин кызлар. Бикләнем дигән җыр яздым. Аны авылдашларым бик яратып кабул иттеләр. Аны бик матур моңлы сандугач Сәрия Набиуллина җырлый, бикләнем җырын. Ринас Әхмәтов белән безнең иҗатташ дуслык инде күптән бара. Бүген әле Ринас белән дә очрашасыйк, ул үзе дә монда киләсе Ринас. Һәр килеп җитер. Ой, исәмсез кызлар. Сәлам. Сәнәр булсыз. Исәмсез Резина апа. Исәмсез, исәмсез. Шейләрегез тәмле булсын. Резина апа, минем яңалык бар бит әле. Теге онытмадан торма дигән сүзләр биргәнегез бит. Менә шул сүзләргә җыр әзерләнде, язылды. Әле 3нче көн генә барып алдым җырны. Кирәк дисәгез җырлап күрсәтергә бар. Идеаль җырлап күрсәтәләр инде. Тыңлыйгалы. Риңа җырны. Онытма да оныттырма, хәтер булып кала бел. Авыр ялгыз минутларда, сердәшем бул яныга кил. Онытма, онытма да оныттырма, хыял булып кала бел.
Кирәк шакта жылы биреп, ушак булып яна бел. Онытма да онытырма, хыял булып кала бел. Кирәк шакта жылы биреп, ушак булып яна бел. Менә шундайрак җыр булды, Разина апа. Ой, шундый мотор җыр килеп чыккан, Ринас. Шундый дәртле мотор. Рәхмәт сиңа. Менә мин сиңа, менә бу синең җыр белән башланып китә, менә бу дискада бөтен җырларыймы. Шуны бүләк итим әле. Син мине беренче тапкыр яңа җыр белән сөендерсәң бүген, менә мин сиңа беренче тапкыр дисканы табадан гына төшкән. Менә китапларымны яма. Ишегаша китабымның дагын işte nelerin, şiirlerin birimin. Sincirler yaza tırırsan. Allah tilese, Xuday ilhamın berip tursa biz yazarga tırışırız. Özümüzün tamaşaçılarını har vaqtda suyundirga tırışırız. Amin, şulay bolsun Rinas. Kızlar, sizge de kitaplarımını бүләк итәм. Мәгиз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Резина апа, шуннан да иҗатыгыз бик тирән икән, алга таба да уңышлар, китапларыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Ринас, тагын синнән бер җыр. Әйдәгез, менә Резина апаның соң булса да оң булсын дигән сүзләренә язылган җырларның берсен тыңлап үтик. Әйдәгез. Тыңлыйк. Соңга калдың инде дисең миңа, нигә әле соңга калыйм мин? Соң булса да тапканы бәхетем син, күзләреңнән күзне алмыйм мин. Соңга калдым диеп үкенмимен, йөрмим әле белә аптырап. Иртә табып аны югалтудан, соң табуың күпкә яхшырак.